Монысы минем Ленин ордены, иң зурсы шушы. Усманов үзе китеп тагып китте инде Россиягә килеп. Монысы минем трудовой заслуги орден, орден, ике орден. Монысы республикабызның заслуженный ордены. Хәзер боларына киткәндә, монысы Ватан сугышында катнашуның орденга тигез медальләр. Монысы тыл хезмәткәр эшләгәннеке. Монысы Георгий Жуковныкы, маршал, маршал Жуковны. Ә монысы Совет армиясенең бер көнендә. Ә монысы инде соңыннан әле Рөстәм Нургалиевич такты моны. Билгеле бу Фәйзи Әхмәтхан улы Галиевның күкрәген бизәүче орден медальләрнең бик азы гына, тик иң кадерлеләре. Фәйзи абыйны Татарстанда белмәгән кеше сирәктер. Ул 17 яшеннән фронтка китә, каты яралана, 19 яшеннән башлап 49 ел колхоз рәисе булып хезмәт иткән кеше. Фронтта күргәннәрен, илебезне үстерүгә керткән өлешен, халык язмышын тасвирлаган китаплар авторы да ул. Бүген Фәйзи абый безгә фронтка барган юллары, күргән фаҗигаләре хакында җиткерер. Шаһит теленнән ишетү бәяләп бетергесез. Ну әни, ну әни. Фәйзи абыйның әнисе аның фронттан җибәргән хатларын җыеп теркәп барган. Бүген ул гаиләдә сакланучы иң кадерле ядкәр. 1942 елның декабрендә армиягә алына ул. Сарапул шәһәрендәге пехота училищесының кыска курсларыннан соң башка курсантлар белән берлектә фронтка озатыла. 70 километрга якын бардык инде төне буе. Кичтән бара башладык, яктан. Төне буе бардык. Таң атыр алдыннан без оборона фронтка килеп җиттек инде. Тимер юлдан төшкәннән соң 2-3 көн бардык инде. Сугыш юлларын ничек барып кергәннәре хакында менә әлеге китабында язылган аның. Кабат шул елларга кайтып сөйләве авыр булса да, дәвам итте Фәйзи абый. Ржев шәһәренә килеп төштек. Ржев шәһәрендә бер вакытны тын, шундый тынчык, ис. Шуннан соң инде чебен, кояш күренми чебенгә шул хәтле. Алар килеп чыкты анда инде штабельләр кешеләр төягән, үлгән кешеләр, немецләр дә яткан шунда алар. Инде ул кырда 20 көнлек сугыш үткән булган, җыеп куйганнар әле, ну, җирли алмаганнар инде. Менә шунда күрдек инде иң фаҗигале кешеләр. Нелидово дигән станциядә безне төшерделәр инде. Бөтен эшелонны зур, берничә эшелон без, хәзер бер дивизия барабыз бит инде. Башта инде гадәттәгечә булды ни, артподготовка дигән әйбер, оборона кузгатты, тәгәрәнең оборонасын җимерергә кирәк инде. Самолетлар гөрселдәде, гөрселдәде, гөрселдәде. Тегеләр дә ата, хәзер безнекеләр дә итәр. Самолетлар да күренгән инде, шунда юкка чыга, шунда качып. Алары шунда, шуннан соң шактый барды ул, бер ике сәгать шул булды. Самолетлар, танклар, шуннан соң. Бу көнне Фәйзи абый күңелендә калган бер авыр хатирәсе белән дә уртаклашты. Минем белән барган үзебезнең таныш бергә үсешсә балама үлеп китте инде. Үлеп китте, шуннан җанда минем җанда бер ягыннан кабырганы аерган, кабырга үпкәсе күренеп тә, үпкәсе селкенеп куйды. Шуннан үзе бетте инде, шуннан бетте. Шуннан мин аптырадым да инде. Моннан командир дигән шунда бар. Нишләп торасың? Менә моны бер җигәзрәк балчык белән күмеп китеп булырмы? Синең өчен түгел ул, әйдә, китте. Шунда калды, калды, калды инде. Смоленск шәһәре өчен барган сугышларның берсендә Фәйзи Галиев каты яралана. 4 ай Уфа госпиталендә дәваланганнан соң, гаскәри хезмәттән бөтенләй азат ителеп, 1944 ел башында ул туган авылына кайта. Бер граф эшләдем инде. Әнисе килде кайткач монда миңа. Мин исә булып кайткачыннан безнең шунда малай сезнең белән булган иде диде. Ничек булды? Мин әйтәм, юк, алар без аерылдык дим. Аллаһым, Аллаһ туры килде инде. Үлгәнен әйтмәдегез инде? Юк, әйтергә йөрәгем җитмәде. Без аерылдык дидем инде. Ана йөрәген аяган, тик ветеран күңелендә төер булып калган бер генә вакыйга бу. Ә бит сугыш елларында алар бик күп булган. Бүген инде Фәйзи абыйның бер генә теләк. Гаилә ямен саклап, гаиләнең тәмен тиеп һәм таза сау яшәсеннәр дип теләп куям бөтен Татарстан халкына һәм татарларыбызга. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Түбән Шашы авылы, Әтнә районы.